Язмышның бұрмалы юллары. Біз ешқына әнә шулай деп әйтергә яратабыз. Бүгінгі тапшыруыбызның героен да язмыш юллары үзе дә уйламаганда зур сәхнәгә алып килә. Исәннәрмесез, мөхтәрәм тамашачылар? Татарстанның атказанган артисты Бәширә Насырова. Бөгелмә районы Карабаш авылында музыкаль гаиләдә туып үсә. Ләкин шулай булуга да карамастан, ул язмышын музыка белән түгел, исәп-хисап һөнәре белән бәйли. Ләкин үзешчән сәнгатьтә ул даими катнашып яши. Нәтиҗәдә тамашачы аны үзе зур сәхнәгә алып менә. Татар халык көйләрен зур осталык белән башкарып, моңлы тавышы белән халык мәхәббәтен тиз арада казана ул. Бүгенге көндә дә ул милли көйләрне бөтен асылы белән җиткерүче, татар тамашачысының яраткан җырчысы. Исәнмесез, Бәшир апа, мин Бәшир апа дип әйтәм. Гомер буена шулай Бәшир апа дип өйрәнгәнмен инде мин. Тамашачыларыбыз кем ничек кирәк шулай мөрәҗәгать итәр, кемдер Бәширә дияр, Бәширәбез дияр, Бәширәкәй без дияр, Бәширә ханым дип әйтүчләр булыр. Ә инде сез киң җәмәгатьчелеккә Татарстанның атказанган артисты, безнең яраткан җырчыбыз Бәширә Насырова. Исәнмесез? Исәнмез, Амира. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, җыр-моң сөюче кадерле дуслар. Чыннан да, җыр-моң сөюче кеше Бәширә Насырованы белми калмыйдыр. Татар булган, безнең башкорт булган, һәм гомумән татар башкорт яшәгән җирдә Бәширә Насырованы белмәгән кеше юктыр. Сез чыннан да бер табышмак булып килеп кирдегез татар җыр сәнгатенә. Көтмәгәндә, уйламаганда. Кемдер уйлагандыр сезне бер җыр белән. Җырлар да, бәлкем, кире китәр, юкка чыгар дип уйлагандыр. Ләкин сез шул кадәр тамашачы күңеленә кирип урнаштыгыз, бүгенге көндә дә сез халкыбызның яраткан җырчысы. Һәм шундый сорау бирим әле сезгә. Сезнең турда уйдырмалар бик күп. Сезнең турда төрле сораулар, кемдер сезне кайдыр Себердән кайткандыр дип тә сөйли, кемдер сезне олигарх хатыны дип тә сөйли. Бүгенге тапшырда үзегез сөйләгез әле барысында. Әйдәгез, бала чагыгыздан башлыйк. Кайсы яклардан сез, кайда туып үсте икән Бәширә Насырова? Балачаклардан дигәндә, мин инде үзем бит инде Бөгелмә ягыннан, Бөгелмә районына, Карабаш авылында туып үстем. Карабаш безнең инде ул поселок городского типа дип атала. Бистә инде ул татарча, шәһәр тибындагы бистә һәм авылы белән рядом. Мин инде үзем Карабашта туып үссәм дә, әтием ягыннан мин үземне Әлмәт кызы дип шутлыйм. Ни өчен дигәндә, әтием Әлмәт районында Тайсуган авылында туып үскән. Тайсуган авылы турында сүз чыккачтан инде Әлмәт турында да бер-ике сүз әйтмешем мөмкин түгел. Әлбәттә. Әлмәт авылының тарихы инде бик еракларга барып тоташа. Һәм ул менә бүгенге көндә нефтчеләр башкаласы Әлмәт шәһәренең юлбашы дип әйтәләр. 1719 елда Әлмәт авылына нигез салучы Әлмөхәммәд мулла булган. Шундый кеше. Шушы Әлмөхәммәд мулла минем 7нче буын бабам булып чыга инде, һәм аның фамилиясе Бикшурин, һәм инде безнең нәсел шәҗәрәсе барып тоташа Бикшурин хан нәселенә. Менә шушы Бикшурин хан нәселендәге кешеләр әле бүгендә исән, минем туганнарым Бикшурин фамилиясын йөртүчеләр дә бик күп. Һәм шушы Бикшурин хан нәселендәге кешеләр бик күп, һәм инде күренекле кешеләр безгә таныш булган һәм таныш булмаганда күренекле кешеләр бик күп булган безнең нәселдә. Мин аларның беренчәсен генә менә кешеләргә таныш булганын гына әйтеп китә алам. Безнең инде күренекле фикер иясе, педагог, мәгърифәтче, галим Риза Фәхретдин. Аның инде музейлары бар Әлмәттәдә, Кишүчәт авылында да. Шулай ук Батырша мәгърифәтче, язучы Батырша дигән кеше һәм аның укытучысы Габдрахман Әл-Тайсугани. Габдрахман Әл-Тайсугани шулай ук минем Бикшүрә хан нәселеннән була инде, минем бабам була, мин менә 7нче буын вәкиле булып чыгам. Сездән инде чыннан да бер затлылык бар, бу ханнан килә торган. Сез ханнар нәселеннән булып чыгасыз бит инде. Хан оныгы буласыз. Шулай булып чыга инде, аны Әлмәтләр беләләр инде, безнең нәсел турында китаплар да бик күп чыкты, менә мин әле бүген алып кына килмәдем. Һәм безнең менә бүгенге көндә безгә кадәр булган менә минем әтиемнең әти бабалары барса да дин әһелләре булганнар, күренекле дин әһелләре, мәдрәсәләр тотканнар инде, шәкертләр укытканнар. Һәм менә безнең инде үземнең туганнар, үзем белгәннән үземнең бер туганнарым да минем барса да педагоглар дип әйтергә була. Бер генә педагоглар, бер генә апам минем өлкән бухгалтер булып эшләде, пенсия яшенә хәтле. Инде 2 туган, 3 туганнарым инде барса да педагоглар династиясы.
Ә сезнең әтиегез дә укытучы идеме? Әтием укытучы, ул беренче укытучылардан шутлана. Бит инде шутлана түгел, беренче укытучылардан. Элекке аларны бит инде менә яшь ягында укытучыларны төрле авылларга, төрле төбәкләргә юлламалар белән җибәргәннәр. Безнең Карабаш авылына килгән дә ул. Шунда инде әнигә гашыйк булып, алар өйләнешеп, шунда төпләнеп калган. Башта инде 8 еллык мәктәп кенә булган безнең авылда. Ул шунда элекке директор дип аталмаган, зав школы дип аталган. Ул Сез миңа бер бик кызык итеп сөйләгәнегез әтигезнең, әнигезнең танышу тарихын. Шуны сөйләп китмәссез микән? Әйе, ул ничек булган әти, әнием сөйләгәннәр менә истә калган. Без чынлап та безнең әти белән әни танышу кызык булган инде. Менә әнинең әйткән сүзләрен истә хәтерлим мин хәзер. Ул сөйләгән иде, шулай әтине авылга укытырга җибәргәннәр дә инде. Элекке бит авылда җыеннар үткәрә торган шулай мәйдан була. Шунда барганда ул бик виртуоз уйныйдыр мандолинада. Үзе инде ул төрле уен коралларында, пианинода уйныйдыр, баянда, скрипкада, ә мандолинада инде гел кулыннан төшермәйдер. Шул уйнап җибәргәндә һәм ул бик көчле баритон тавышлы иде. Шундый бархатный тембрлы, кычкырып җырлап җибәргән һәм халык җыелган. Һәм инәй дип сөйләшәбез инде безнең якта, инәй безнең гаиләдә. Инәй әйтә, чыксам дип бөтен кеше йөгерә, менә анда бер укытучы килгән, бик матур бер укытучы килгән, уйнап җырлый, бөтен кеше шунда йөгерә дип әйттеләр дә ди. Мин дә йөгердем шунда ди. Шунда иң беренче күрү булган, безнең әти бик шибәр булган, бит инде ул бик талантлы кеше. Шулай итеп инәй инде аңардан күп яшькә яшәрәк булуга карамастан аңарга гашыйк булып, өйләнеп, инде 5 бала менә үстергәннәр. Шулай итеп безнең әти безнең авылда калган, укытучы булып. Бер вакыт миңа сезнең концертыгызның сценарий авторы булырга туры килде. Һәм шунда мин бик кызыклы фактларга тап булган идем. Сезнең тормышыгыз, язмышыгыз чыннан да ачып укысаң бер кызык китап төсле. Сез шунда әтиегезнең менә гаиләдәге бөтен балаларга уен коралларын уйнауны шарт итеп куйды дип сөйләгән идегез. Әйе, кичкенәдән әти бит инде баштарак ул төрле фәннәр укыткан, математика, рус телләре, анар инде яшь белгечләр мәктәпкә кайта башлагачтан әтием инде үзенең төп эшенә күчкән, инде музыка укытадыр. Инде ул менә шу дәресләрдән башка тагын факультатив дәресләр оештырадыр. Мәктәптән талантлы балаларны җыеп, ул бик талантларны яратадыр. Шулай түгәрәкләр оештырып безне уен коралларында уйнарга өйрәтәде. Безнең балачак бит инде унисы килмәгәндер, инде качадыр без. Миннән менә 2 яшькә олырак минем абыем бар, Ленар исемле. Аның белән качадыр. Безнең авылдан Зәй елгасы уза бит инде. Һәм безнең Уралтау итәкләре таулар. Без тау эчендә яшибез, тау итәгендә генә. Шул әтәй алып барырга җыена инде мандолинда уйнарга өйрәтергә мәктәпкә. Без качабыз да ипләп кенә. Мин я яр буена төшеп ятам, шунда ышыкланып, яисә тау башына менеп шунда чокырларга кереп ятам. Әти шуннан бер дә калдырмый эзләп табадыр. Ул үзе ачыланмыйдыр иде, сукмыйдыр иде, менә шулай беләктән аладыр иде. Мәктәпкә барып җиткәнче кулдан ычкындырмыйдыр һәм юл буена вәгазь укып барадыр. Ә нинди вәгазь сөйлидер әтиегез? Әкрен генә шулай сөйләп барадыр. Әти яни сүзен тыңларга кирәк, каршы килергә ярамый. Ул кирәк була әле, син бит талантлы. Әле менә үскәч кирәк булыр әле, менә син аны үскәчрәк аңларсың әле дип, шушлай итеп әкрен генә өйрәтеп барадыр. Демәк, сезнең музыкага һәм гомумән җырга, моңга иң беренче тәрбияне әтиегез бирде. Әлбәттә, әти ул менә җырларга өйрәтү, ноталар, уен коралларында безнең менә абыйлар барсы да, кайсы скрипкада, барсы да баяннарда уйныйлар. Һәм инде безнең менә яшьрәк чакта бергә җыеладырык, ниндидер бәйрәмгә җыелышып кайткач, үзебезнең туган йортка безнең инде ничектер ул бер филармония концерты сымак буладыр. Безнең кичә торалар. Бибез безнең абый инде ансы Айдар исемле, ансы грузин бию бийдер, бик оста виртуозна. Анарсың Намус абый бар иде, ансы бар иде дип алар исән инде бүгенге көндә. Намус абый бийдер, шулай ук тоже грузин, ансы ниндидер чечен бийдер, аннан гармон уйныйлар, баян уйныйлар, скрипка белән җырлыйбыз, бөтенебез дә җырлыйбыз. Безнең әти шул хәтле виртуоз уйныйдыр, ул менә ниләрен мандолинны чиртеп җибәрә, ничектер менә әйтәләр бит. Кырмыскалар йөгергән кебек тәннән көчле тавыш белән җырлап җибәрәдер, искиткеч талантлы, үзе шигырьләр язадыр. Гомумән безнең өйдә менә минем абыйлар, апалар, үзләренең классташлары, җегетләр, кызлар һәр вакыт бездә, безнең авылның бер ниндидер мәдәни учагы, ниндидер бер клуб кебек иде ул. Безнең абыйлар барсы да спортсмен. Ул чаңгыда шулар йөгерүләрне әйтмим инде, алар штанга күтәрәләр иде, гантельләр белән шөгыльләнәләр. Бездә нинди генә футбол туплары, волейбол туплары, бадминтон, нинди нәрсәкәйләр бар, менә әсбаплар шундай физкультура буенча барсы да бар иде, һәм кем тели шунда керә, шөгыльләнә безгә, һәм инде абыйлар гел шахмат уйныйлар. Алар гел көне-төне шахматта. Без инде
теге эшләр суташулар безгә инде. Апа белән безгә каладыр. Менә әтиегезнең менә кирәк булыр әле дип биргән сабаклары сезгә кирәк булды дип әйтә аласызмы? Кирәк булды. Менә олыгаеп барганда гына уйламаган, көтмәгән җирдән зур сәхнәгә аяк басып, җырчы булып китәргә туры килде бит. Хәтта мин үзем инде менә артист булырга нишләптер хыялланмадым. Әллә нефтьчеләр төбәгендә яшәгәнгә күрә микән инде ул. Сез нинди юнәлеш белән киттегез? Мәктәпне тәмамлагач мин менә бухгалтерлыкка укыдым. Хәтта мәктәптә укганда инде мин бөтен кичәләрне апарадырым. Укытучылар сорыйлар что менә нинди генә кичә булса да, нинди бәйрәмгә багышланган бөтен кичәләрне мин алып барадырым. Һәм анда җырлыйдырым. Менә нишләп шулай булгандыр, ул мин җырчы булырга, артист булырга хыялланмадым. Нишләп? Менә әти үзе мине җырчы итеп, артист итеп күрәдер. Менә ул авырган чакларда да больницага барадырым шуның янында. Ул менә кешеләргә күрсәтәдер мине. Менә минем сандугач кызым шушы була инде диядер. Менә үзем ничектер хисап шешен яраттым, шутларга яратадырым. Һәм шуны сайладым, шуңа укыдым, шулай эшләдем инде күп еллар. Менә сезнең зур сәхнәгә килү чоры тамашачы күңелендә ул ниндидер бер яңалык булды. Моңарчы күрелмәгән. Гадәттә безнең бит инде традиция буенча ничек? Яшьли сәхнәгә киләләр, тамашачы күз алдында үсәләр, зур җырчы булып китәләр. Ә сез инде җырчы булып, профессионал җырчылардан күпкә отышлы булып, сез сәхнәгә килеп кирдегез. Һәм сез миңа менә шул сценарийны язганда әйткәнегезне дә хәтерлим әле. Кайда укыдың дигән сорауны биргәннәр сезгә, ниндидер бер конкурстамы, менә шул турыда сөйләп китегез әле. Аңынчы әле әйтеп китәсем килә, менә мин бит инде эшли башлагач бухгалтерда үзешчән сәнгатькә чакыралар иде, мин бармыйдырым, качадырым. Аннан соң авылда ниндидер зур бәйрәм булганда, шулай үзебезнең җитәкчегә төшеп, клуб эшчеләре мине сорап, чакыртып китереп, әйдә инде ярдәм итәргә кирәк дип, җырларга кирәк дип, шулай итеп мине җырлаттылар да. Ул вакытта сәхнә күлмәкләре юк инде, юк инде, чәч озын, шулай чәчләрне чыгарып салып, инде мин шундый озын сапагилар белән ниндидер бер кыска күлмәгем бар, кремплены, шуны киеп мин сәхнәгә чыгып җырладым да. Инде үзебезнең авыл халкы, үзебезнең бистә халкы инде шул хәтле алкышлады, шул хәтле яраттылар, шул хәтле шаккатканнар инде булар. Кинәт кенә мин ишеткәчтен, минем үземә дә ошады. Үземә дә ошады, мин анарсын ничектер үзешчән сәнгатькә дә йөри башладым. Һәм миннән концерт куйдырдылар, сольный концерт. Үзебезнең бистәдә мин 2 көн концерт куйдым. Анда шул хәтле халык керде, 300 безнең инде ул бистәдә, әйткәнемчә, шәһәр тибындагы бистә, ул бик зур матур дворец, ул 300 кешелек, аны нефтьчеләр салган. Һәм анда 2 көнне дә шул хәтле халык тулып керде, утырга урын булмады, басып торырга да урындыклар, скамейкалар тутырып киләләр, күтәреп киләләр. Һәм шулай итеп халык тулып, концерт куйдым да мин. Анда әлбәттә бер нинди аранжировка юк инде, кайда нинди җыр ишеткән, шуны өйрәнеп, чиста баян белән генә. Бу ничә яшь иде сезгә ул вакытта? Анда шул 23-24 тирәсе булгандыр инде. Һәм шуннан инде мин самодеятельностька, үзешчән сәнгатькә йөри башладым. Ошап китте бит инде. Инде менә Татнефткә эшләргә кергәч, хисапчы булып, анда инде чын мәгънәсендә катнашырга туры килде, төрле бәйрәмнәрдә. Анда инде күлмәк тектерүләр, костюмнар, анда аппаратуралар бит инде алар алып бирделәр инде миңа барысында. Әлбәттә инде сез бит инде компаниянең данын яклап чыгыш ясыйсыз бөтен җирдә дә. Шулай булып чыга. Ә зур сәхнәгә, тамашачы алдына, профессионал сәхнәгә ничек килдегез сез? Ул ничектер уйламыйча булды. Мин әле шул хисапчы булып эшлидерим. Иң беренче безнең өйгә килеп керде Ган Сайфуллин һәр мәрхүм булды инде. Ул заманында атаклы продюсер инде, аның кебек кеше юк иде. Ул шундый яшьләр җыеннарын оештырадыр, зур-зур солянкалар, зур-зур проектлар, зур-зур концертлар. Һәм безгә килеп керде ул. Мине эзләп. Шулай итеп мин аңарга ияреп киттем дә, альбом чыгарырга тәкъдим иттеләр. Һәм без беренче альбомны эшләдек. Әле ул вакытта аранжировкалар юк, үземнең бит инде репертуар юк. Башта телевизион концертлар булды. Башта альбом чыгардык, аннары телевизион концертлар булды, алар бик күп булды. Төрле концертларда катнаштым инде мин. Аннарсын без шул Ган Сайфуллин оештырды, Химиклар сараенда иң беренче сольный концерт үземнеке булды. Һәм инде анда кешеләр килгән иде. Минем янга сәхнәгә бик күп кешеләр менде инде. Аннар әйттеләр инде, менә бу профессор, укытучылар дип. Ниндидер кайлардадыр укытучылар булышылар, миннән сорадылар, тавышыгызны кем куйды, кайда укыдыгыз дип. Мин әйтәм, беркем дә куймады. Үземнең юк, так не может быть диләр инде. Беркем дә куймады, мин әйтәм, үзем шулай өйрәндем дип бит инде.
Алай карасаң, әти бит инде минем белән заниматься итте постоянно. Җырларга ул өйрәтәдер иде. Димәк, сез профессиональ укытучы белән яшьтән үк өйрәнгәнсез. Кечкенә яшьтән ул менә авазларны ничек бирергә, җиҗекләрне ничек урнаштырырга, ачык авазларны, тартык авазларны, кайбер менә җырлаганда, менә, например, әйтик, тартык авазларны ничек кабатламаска, дөрес итеп җырларга ялгышмыйчы. Җырда сез аны күрсәтә аласызмы? Нинди җырда, мәсәлән? Җырлап күрсәтегез әле. Менә кайбер вакытта бит менә җырлыйлар хәзерге җырчылар дип әйтик инде яшьләр. Тартык авазларны 2 тапкыр әйтәләр, ылы хәрефләрне менә шуны 2 тапкыр кабатламаска, бер генә чут киттереп әйтергә, аермачык, но бер генә тапкыр әйтергә. Яисә а хәрефләрен, ы хәрефләрен, у хәрефләрен ничек итеп җыярга, аны ничек итеп, мәсәлән, авызны йырмышыгына иттермешегенә иттермеше ага ошатыбрак җыеп ирегә. Менә гомумән дөрес җырлау тәртибен, дөрес җырлау кагыйдәләрен инде шулай өйрәнәдерик. Әйтегез әле, менә сез бит халык күңелендә шул гомер уза дигән җыр белән килеп кирдегез. Бер генә куплеттан җырлап күрсәтегез әле. Әлбәттә, ул гомер уза җырын мин бит инде үзешчән сәнгатьтә чакта ишеттем. Мин аны Зилә Сунгатуллина җырлавында ишеттем һәм өйрәндем, үзем җырлап йөрдем. Һәм шул җыр белән инде сәхнәгә чыгарга туры килде. Ә миңа хәтле инде аны Зилә Сунгатуллина хәтле дә җырлаучылар булган. Аны Зөлфия Шакирова да җырлаган, Илсаф да җырлаган. Мин аннарын инде аларын соңнан гына белдем. Әлбәттә шулай. Гомер уза аккан сулар кебек, йөрәкләрдә кала ярасы. Кемнәр әйтер, кемнәр сана бирер, тагын күпме калды барасы. Афарин, афарин. Шул кадәр чыннан да күпме борылма, күпме миллизм. Бу чыннан да канда да бар инде ул. Әлбәттә, шушы педагог белән шөгыльләнгән ул күренеп тора. Үзешчән дип әйтсәгез дә, ул барыбер менә әтиегезнең кулы сизелеп тора. Укытучы кулы. Сезнең белән кайдыр гастрольдә йөргәндә, хәтерләмим инде. Юл буена без сезнең белән сөйләшеп барган идек. Сез нинди авырлыклар белән беренче шулган сабый белән фестивальләргә йөргәнегезне сөйләгән идегез. Тамашачыларга да сөйләгәле шуны. Ул бит чыннан да бер караганда олигарх хатыны дип сөйләүчеләр дә бардыр. Ләкин бер дә олигарх хатыны дип әйтмәс идем мин сезнең үткән юлларыгызны. Әлбәттә, ул сәхнәгә чыгарга җиңел генә булмады. Менә ничек дип әйтим инде, ул бит 1-2 җыр җырладым да, шул гомер узаны ул татар халкы мине күтәреп алды. Күтәреп алды да, менә шушы концертларда мин аңладым, что мин халыкка кирәк дип әйтим. Мин аны авыз тутырып курыкмыйча әйтә алам. Ни өчен дигәндә, менә аларның шиксез мәхәббәтен күрдем мин миңа карата. Аларның шундый вакыт булдымы, ул моңга сусаган чаклар булдымы инде менә шундый моңлы җырларга. Алар мине искиткеч яраттылар. Гел артымнан йөргәләр иде. Иң баштарак минем чәч бик озын иде бит Казанга килгәндә. Аннары мин аны юлда йөри башлагач, җайсыз булгач, кисә башладым. Кискәләп бетердем дә, гел кыска калгач, шулай запискалар язалар иде. Мин концертны бетереп чыкканда артымнан чыгалар иде. Кешеләр күп. Кызым, кая чәчең белән кызыл күлмәгең дияләр иде. Чәчеңне кая куйдың дияләр иде. Һәм әлбәттә, шуннан инде минем үземнең дә күргәчтен шулай халыкның яраткан үземдә дә теләк туды. Инде нинди генә авырлыклар булса да җиңеп, зур сәхнәгә чыгарга дип үземә карар кылдым да. Һәм әле алай гына бүтәл ул сиңа зур сәхнә булмый. Без бит инде, син үзең әйтеп уздың бит инде, менә кеше бит инде яшьтән үк әзерләнә, махсус укый, сәхнәгә чыга, репертуары була, ә минем ул бер нәрсә кайда юк, әзерлексез дип әйткәндәй. Мин инде җырчы буларак җитешкән булсам да, әле минем зур сәхнәгә килерлек репертуар да юк иде. Репертуарында тиз арада булдырга кирәк булды. Аранжировкаларын яздырырга, альбомнар чыгару, аның әле күлмәкләре дә кирәк. Һәм бит әле менә Казанга килеп кенә йөрисең, аның әле яшәргә урыны да кирәк. Атлас инде без инде Атлас белән яшибез. Атлас бит инде ул эшли инженер-энергетик булып. Ул мине машинада йөртеп, мине опекать итеп йөри алмый, аның үз эше. Мин аңарга борчымыйм да, мин аңа кагылмыйм да инде. Үзем шунда зур сумканы тутырадырым да, шуны күтәреп, ултагны итегемне киеп, теге кышкы бураннардан соң иртәнге 4-ләрдә, 5-ләрдә мин җәяү чыгып китәдерим Перекресткага. Перекресткага барасың берничә километр, һәм инде Бөгелмәдән килә торган транзит автобусны көтеп торадырым. Бураннар арасында беркем юк, әле анда караңгы, таң да атмаган.
Ул вакытта автобуслар еш йөрмиләр иде, салкын булалар иде, иске булалар иде, һәм әле ул кеше бер генә булса, автобуслар тулы булса, әле ул сиңа туктамый да. Шунда 50 минут, 40 минут көтеп торадыр, кайыр вакытта туктамый да. Шулай итеп автобусга барасың, хәзерге менә инде чиста яша бит инде безнең Камаша күпер булды, ә ул вакытта күперләр дә юк иде. Без чиста яша түгел, Шаллаша йөридек. 7-8 сәгать шул салкын автобусларда килгәннән соң сумканы кайдар калдырадыр инде, мин китәдер ниндидер съемкаларга, ниндидер альбомнар яздырырга, кайдар кунарга кирәк бит инде. Аннан кайтырга кирәк салкында. Әлбәттә инде ул яшь кызлар түгел бит инде мин сәхнәгә чыкканда. Менә юллар, кыйнлыклар белән иртәнге дүртәшеп китәс, әлбәт гаилә бар. Гаилә бар. Ир кеше ул бит риза булып тормый. Тыныч кына, матур гына, хисапчы булып кына, көндә иртәнчеп китеп, кич кайта торган хатын кинәт кенә гастрольләргә йөри башласа, менә ул аны Атлас абый ничек кабул итте? Атлас абыйың ул баштарак, ул үзе менә әйтеп үтәргә кирәк, ул бик яхшы кеше бит инде Атлас. Ул бик тә менә ничектер намуслы, чиста күңелле, изге күңелле кеше ул. Анарсың ул үзе дә бит әле музыкант, ул үзе инженер-энергетик булып эшләсә дә, ул үзе бик оста баянчы иде. Менә Ринат Валиев дәрәҗәсендә оста уйныйдыр ул. Шуңа күрә ул сәнгатьне бик нык яратадыр. Әмма ләкин барыбер көтмәгән җирдән кинәт кенә менә мин артист булырга маташа башлагач, аңарга ул шок булды әлбәттә, ул аны көтмәгән иде бит. Уйланмаган, итмәгән җирдән, әзерләнмәгән җирдән, һәм ул башта риза булмады, ачуланды, каршы булды. Күз яшьләрдә булды, барсы да булды. Әлбәттә, каршылыклар күп. Ирдә каршы, юллар да авыр, репертуар юк. Матди яктан да мөмкинлекләр чамалы, бар яктан да мөмкинлекләр күп түгел. Әмма миндә шундый теләк туды, мин менә шушы халыкның мине ничек кабул иткәнен күрдем дә, миндә шундый теләк туды, ничек кенә булса да җиңеп чыгарга, һәм менә шулай юллардан кайтадыр, кайбер вакытта шулай автобус белән кайтам, перекресткада инде төшеп калам, 2-3 сумка була торган иде. Мин аны күтәрә алмыйм, берсен җирдән өстерәп барадым, кар өстеннән. Шул кар өстеннән өстерәп йөри, бер сумкам тишелеп бетте. Шуннан соң мин инде чынлап та бик авыр булды, сәламәтлеккә зыян килә башлады бит инде, авырулар да булганлады, китте инде. Утырып эшләгән эштән кинәт кенә юлдыз булып китеп, ничектер популярлашып китеп, кинәт кенә сәхнәгә чыгарга маташа башлагач, әлбәттә Атласка шок булды. Ул риза булмады. Ул каршы булды. Һәм инде аның скандаллары да булды, күз яшьләре дә күп булды. Кайбер вакытта гастрольдән кайтып керәсең, өйдә тавыш була бит инде, риза булмый. Шул хәтле елыйдыр мин бик нык. Анарсың шулай ук берсендә шулай каядыр чыгып китәргә яшьләр җыены белән Ган Сайфуллин оештырган бит инде. Шул концерт белән чыгып китәргә, иртән Әлмәткә төшәргә куштылар инде миңа. Хәзер мин автобусга идә инде риза түгел. Мин чыгып китәм. Хәзер бер күлмәк, концерт күлмәге, бер туфли салдым инде биючәле, һәм аякка тапочкалар кидем, шундый ортачык тапочкалар, автобусга барып утырдым да, утырып киттем инде, үзем кайгырам бит инде, өйдә инде. Автобус белән баргач, төшкәчтән автобустан төшкәч карасам, аякка 2 төрле аяк кием чыгып киткәнмен. Шуны хәтле расстроить иткәнмен, шуны күрмәгәнмен. Һәм инде шул киен айырдым, бу аяк киемнәрне бит салып ташладым. Аны инде талып ташлыйсы булмаган, юкса икенче парлары иде бит инде аның. Һәм шул киен айырдым берничә көн концертта, аннан соң түзә алмыйм бит инде, өйне уйлыйм. Ган Сабыйга әйтәм, Ган Сабый кайтып килим әле, бер көн әле безнең буш, мин шунда кайтып килим әле дип. Хәзер шул киенә Алабуга шәһәреннән кайтып киттем, попутный белән башта Чаллыга хәтле кайттым. Чаллыдан Әлмәткә хәтле кайттым. Машина алыштыра кайтам бит инде. Биючеләр белән концерт. Биючеләр белән аяк һәр концертка чыга торган шундай 10-15 сантиметрлы туфлилар белән, җәйге чилләдә 30 градус. Әлмәткә кайтып җиттем, Әлмәттән кайтып кына җитеп булмый бит. Башта Мактамага, аннан Габдрахманга, аннан Кытылдык дигән авылга, аннан Кытылдык дигән авылдан 5-7 километр. Машина туктатып, үзебезнең перекресткага кайткачтан, җәяү кирип киттем перекресткадан. Наша өйгә кайтып кирдем дә, шуннан соң мин бик нык утырып еладым да инде, шуннан Атласка әйттем. Мин әйтәм, мин бүлеше булдыра алмыйм. Авырлыкка түзә алмыйм, әйтәм, түзеп булмый. Сәламәтлегемдә мин әйтәм, хәзер Шамалы. Ие. Ой, что-то.
Шуннан Атлас абый сезне инде нәрсә диде? Булды, ташла хатын дип сөендеме? Юк, Атлас ул барып утырды да, бик озак уйланып утырды да, миңа карап утырды да, ни диде? Юк, Бәшир абай булмый, син бик зур эш башладың. Сиңа ташларга ярамый, азагына хәтле барып җитәргә кирәк. Мин сиңа монан соң бер сүз дә әйтмим. Мин сиңа ярдәм итәрмен диде. Ярдәм итеп тормын, кулымнан килгәнчә диде. Һәм ул миңа карата бөтенләй үзгәрде, шулай аның миңа мөхәлләмәсе үзгәрде. Һәм шулай итеп, менә азакка хәтле үз сүзендә торды. Миңа шундый җиңел булды, анарысын. Ул поддержать итеп торгач, уларда йөргәндә дә мин өйне уйлыйдырым да, миңа рәхәт булып китәдер. Беләм, тыныч, чөнки өйдә тыныч, сүз әйтүче юк. Яратып көтеп торгачтан инде әлбәттә калган аршылыкларны җиңеп була. Әлбәттә, яныңда яраткан кешең, ирең синең эшеңне хуплап, ярдәм итеп тора икән, ул юл авырлыклары, биек үкчәләр, булмаган фонограммалар, алар инде чүп кенә булып кала. Әлбәттә, иң мөһиме күңел тынычлыгы диләр бит. Шулай. Күңел тынычлыгы. Сезнең зирәк хатын булугызга мин, беләсезме, тагын бер кат инандым, сез миңа тәрбия турында киңәшләр биргән идегез. Чөнки Атлас абый бит инде үз әтисе түгел сезнең улыгызның. Һәм икесен дуслаштырыр өчен сез нинди кызыклы адымнарга барганыгызны миңа сөйләгәнез. Син миңа да киңәш биргәнсез, син аны шулай иттер, син аны менә булай иттер дип. Әле берсенә мактыйм, әле берсенә мактыйм дип. Һәм шундый бер көн килеп җитте, алар икесе дуслашып миңа каршы бастылар дип. Замира, шундый хәл булды шул, бергә яши башлагач, баштарак инде алар ничектер уртак тел таба алмадылар, аннан соң инде син инде җайлап, шулай итеп җайлый, майлы дигәндәй, алар дуслашып киттеләр, икәүләшеп, гел дуска әйләнделәр. Хәтта миннән аерым серләр дә килеп чыга башлады аларның. Миннән яшерә торган серләре дә булды. Соңгы көннәргә хәтле инде бик яхшы отношениедә булдылар алар улым белән, Илһам белән. Бик нык хөрмәт итәдер инде Илһам. Үлә язып торадыр Атлас абый дип. Бу сорауны дип әйтимме, мин үземә дә бер авыр, сезнең шундый күңелегез тулган вакыт, шундый матур иттереп, гөрләп, яшәп ятканда, кинәт кенә Атлас абый сезне калдырып китте. Ташлап китте. Авыр идеме ул? Ул авырды, ул бит Чернобыльс иде. Чернобыльс булгач, менә аның нәтиҗәсе шул булды инде, гомере кыска булды, авырып китте дә, менә шул 5-6 ай эчендә постельгә ятып чирләде инде, ул авырды. Мин инде аны карадым, кулдан килгәнчә, әлбәттә, ул вакытта ничек җырларга туры килде сезгә? Ул вакытта мин милли мәдәни үзәктә солистка булып эшлидем, миңа эштән китәргә туры килде. Мин анда әлбәттә инде эштә беркемгә дә сәбәпләрен әйтмәдем. Аның инде белгән кешеләр белде, белмәгәннәре юк. Шулай итеп, күз алдында менә шулай сүнеп юкка чыкты. Сезнең бик авыр кичергәнегезне белән бу югалтуны сез Атлас абыйны искә алганда бер вакытта да күз яшьләрдән башка искә алмыйсыз сез аны. Ярату, сагыну. Хәтерлим, бер сөйләшүдә Атлас абыйны озаткан көнне өйгә күбәләк ишеп керде дигән идегез. Гафу итегез инде. Не могу просто с собой совладать. Ничего не могу сделать. Иң авыры шул икән аның менә күрәсең, что синең иңгә якын газиз кешең ята. Үләргә ята, менә сүнеп ята, и син аны берничә ярдәм итә алмыйсың. Ул күз алдында тора, менә айлар буена, көннәр буена бит инде. Мин аны бала караган кебек карадым. Һәм ничектер ул онытылмый, һәр вакыт күз алдында. Мин
Ул әлбәттә аны мине аңлый инде, үзе якын кешесен югалткан кеше. Мин әйтмим, мин генә шулай каты кайгырдым, башкалар каты кайгырмыйлар торгандыр. Һәркем үзенчә кичерә. Һәркемгә дә авыр, беркемгә дә җиңел түгел. Ну, мин инде шулай ничектер нык борчылганмындыр, мен дә менә 7-сен үткәрер алдымнан иртәгә 7-се дигән көнне мин шулай күрдем күбәләк. Мин шулай утыра идем, йоклый алмыйча, диванда алдыма карап, шунда өстәлгә килеп кунды күбәләк. Аны инде кешеләргә сөйләргә дә ничектер читен булды, мин әйтәм, бу әллә хыяллана саташа башладым икән дип әйтерләр дип уйладым да, мин аны шулай да күрше хатынын чакырып керттем, күршеләрне әйтәм, карагыз әле, бәлки минем күземә күренәм. Шулай менә алар да күрде. Мин ул күбәләкне шулай беренче тапкыр күрдем. Әйтәләр бит, җаны ишеп кайта дип. Күрәсең, шул дөрестер дип уйладым, инде берәр мистика микән инде бу дип. Бәлкем шуннан да шулайдыр. Бәлкем. Эшләрегезгә керәм. Сирәк кенә керә. Кергәндә дә матур булып керә. Ул һәр вакыт мин аны күрәм, шулай костюм чалбардан йөридер, ул галстук белән. Ул бик интеллигент кеше бит инде. Күрәм һәр вакыт галстук белән, һәр вакыт шундый яркий рубашкалар кигән. Үзем шундый яркий күлмәкләр кигерәдер бит инде минем тормышта. Шул сезнең юбилей концертыгызны эшләгәндә, үзегезнең буегыздагы оныгыз чыккач, зал шаккаткан иде. Ширәнең шундай оныгы бармы икән дип. Сезнең бит әле оныкларыгыз да бар, күз тимәсен, субханалла. Ләкин сез оныклар белән утыра торган дәвани түгел инде. Гастрольләрдә күбрәк. Оныкларыгыз турында да сөйләгез әле безгә. Оныклар икәү инде, берсе Зилия исемле, олысы Зилия исемле, икенчесе Самира исемле инде. Икенчесендә алай сизгәнем юк. Менә олы кыз инде җырларга бик ярата, тавышы шундый яңгыраулыклы, чиста, матур. Ну, тоже артист булам дип әйтми әле. Хыялланмый алай. Буйга инде миннән озын инде ул, шулай матур гына үсеп килә, Аллага шөкер. Матур гына яшәп ята. Теләр идегезме үзегез күпме авыр юллар үткәч? Юк, теләмәс идем мин. Мин хатын-кызларга, яшь кызларга яхшы белем алып, матур тормыш корып, балалар белән шунда бәхетле гаилә тормышы теләр идем. Иң мөһиме, сәламәтлек теләр идем. Менә балаларга шундый теләкләрдә. Әлбәттә, һәрбер әтияни балаларга шундый теләктә. Сезнең зур сәхнәгә килгәч, эстрадада һәм гомумән сәнгатьтә көнчеллек дигән әйбер бар. Ул сер түгел. Көнчеллек, чөнки сез кинәт килеп кирдегез дә һәм күп кенә җырчыларны бер читкә күчереп куйдыгыз, халык мәхәббәтен үзегезгә караттыгыз. Сез үзегез моны сизә идегезме? Минем әлбәттә йөземә бәреп әйтүче булмады инде. Мин аны сизгәләдем. Әмма ләкин мин шундый кеше беркайчан да гайбәтләрен тыңламыйм да, аларга игътибар итәргә минем бер дә вакытым юк иде. Беренче елларны инде гел килеп китеп йөрүләр, тормыш мәшәкатьләре, менә шушы сәнгать белән, сәхнә белән бәйле мәшәкатьләр бит инде, җырлар яздыру, күлмәкләр, репертуар өстендә эшләү, юлларда йөрү, концертларны оештыру. Мин әле беренче елларны концертларны гел үзем оештырадыр. Барсында үзем оештырадыр, үземнең белем шундый булгач, хисапчы булгач, бөтен кыягаз эшләрен үзем алып барадыр. Шуңа күрә кемнедер тыңларга, мин шул бик күп әйберләрне белми калганмын. Үземнең артындагы менә бу интрига дигән әйберне, гайбәтләрне, сүзләрне кайберләре соңыннан гына килеп ишетелгәләде, әлбәттә. Ну, мин аңа игътибар итмим, минем аларда эшем юк. Русча әйткәндә, мне не до этого, мне не до них. Аларны күрмим дә, мин белмим дә. Кирәк түгел. Сезне бер концертта мин Татарстанның халык артисты дип игълан иттем дә, шуннан чыккачтан мине тиз генә башкортстан сөйләде. Ул бит халык артисты түгел, ул бит атказанган гына дип төзәттеләр. Ләкин ни өчендер миндә шундый хис әлдә бар ул. Сез бит барбер халыкның яраткан җырчысы. Менә бу исемнәргә карата сезнең мөнәсәбәтегез үзегезнең нинди? Ну, Татарстанның халык артисты дигән минем исем юк. Ул менә бүгенге көндә дә һаман үземнең сольный концертлар белән йөрим. Ипләп кенә Россия төбәкләренә дә чыгабыз, бик еракларга барабыз. Барган бер җирдә миңа әлбәттә тамашачылар сорау да бирәләр, язып та җибәрәләр, сорыйлар, нишләп сезнең андый исемегез юк, сез бит чын халык җырчысы диләр. Без кем бирмәй ул исемне сезгә? Мин аны бер кем бирмәй дип әйтә алмыйм, чөнки мин аны сораганым юк, сорап йөргәнем юк. Вакыт юк әлегә баягы артыннан йөрергә. Вакыт юктандырмы инде, әйе, кирәк дип тапмыйм һәм әлбәттә инде синең эшеңне күреп, бәяләсәләр, вакытында инде ул хөкүмәт тарафыннан бирелә торган лаеклы мактаулы исем бит инде бик әйбәт булыр иде, бәлки әле булыр киләчәктә.
Бүген уйласалар, иртәгә дә биргән. Бугытлар дигәндә мөмкинләр. Әлбәттә, сез бит үзегез әйттегез, мин яшь җырчылар белән бергә килдем. Әле ул җырчылар бит исем алмадылар, шулай булгач барысы да алды. Мин әле яшь җырчылар рәтендә, аннан соң әле менә шушы без бит инде хәзер яшерен батырын түгел, пенсионерлар, әмма ләкин мин әле бүгенге көндә дә менә сәхнәдә эшлим үземнең концертлар белән, чөнки халыкның мәхәббәтен әйткәнемчә әйттем бит инде, халыкның шиксез мәхәббәтен күрдем, тойдым. Менә аларны Замира күрсәң, менә чит җирләргә баргач, кайда гына барсаң да концерттан соң кешеләр басалар, чыгып китмиләр. Кайбер чакта әйтәм, барыгыз инде, концерт бетте бит инде дип әйтеп куям. Аларның менә сиңа мәхәббәт белән караулары, аларның сүзләре, изге теләкләре, сәламәт булыгыз, моң чишмәгез саекмасын, тавышыгызның моңы белән безне күмеп торыгыз. Яңадан аларның менә бүләкләүләре, алар шигырьләр китерәләр миңа. Миңа багышланган махсус шигырьләр бик күп булды инде. Мин аны үземнең архивларымда саклыйм. Хатлар язалар, җырлар бик күп бүләк итәләр. Ниндидер бүләкләр, бигрәк тә менә шу Оренбур якларына чыксаң, үз куллары белән бәйләгән шәлләр, дисең, яулыклар, аннан соң үз куллары белән чиккән әйберләр, үз куллары белән ясаган чәчкәләр, менә шундый җипләрдән. Хәтта бер җиргә баргачтан каменный цветок дип китереп бирделәр, шулай букет ясаганнар ниндидер ташлардан. Бер ират чыгарып бирде инде аны. Менә шул хәтле халыкның мәхәббәтен күрәм дә мин. Ниндидер атказанган исемнәр турында уйлап тормыйм, чөнки аларның менә шушы мине яратуы миңа һәрвакыт илһам бирә, дәрт бирә, көч бирә иҗат итәргә, яңадан яңа җырлар өстендә эшләргә. Шуның белән бәхетлемен дә инде. Бәхет дигәннән тамашачыларны хәзер бер сорау борчый. Мин ул сорауны бирмәсәм, тамашачылар әйтәчәк, "Эх, шул сорауны бирмәде" диячәкләр. Бүгенге көндә сезнең гаиләле булуыгыз, mesela мин беләм, бик күпләр беләр, кемнәрдер бәлкем белмиләрдер. Сезнең шундый кеше булуыгыз янәшәгездә, ул әлбәттә бәхетнең тулы булуында бит инде үз ролен уйный әлбәттә. Әлбәттә, Замира, тормыш дәвам итә, яшәргә кирәк. Елап кына бит инде тормыш бармый. Шуңа күрә Аллага шөкер, Ходай Тәгалә мине тагын бүләкләде. Миңа ярдәм итердәй, үземне хөрмәт итеп тордай, минем кырыемда ирем бар, иптәшем бар. Аллага шөкер, гаиләмдә бар да әйбәт, яхшы тәртип бүгенге көндә. Ләкин бу җавап белән генә безнең тамашачылар канәгать калгандыр дип уйламыйм. Таныштырып китегез инде якыннанрак. Исеме, шөгыле, холык-фигыле. Әлбәттә, ике бер төрле холыклы кеше була алмый инде. Атлас инде ул башка төрле кеше иде бөтенләй, ничек күңелле, шундый музыкант, шундый. Бу хәрби, отставкадагы хәрби кеше, әлбәттә, аның холкы бөтенләй икенче төрле кырыс. Сез команда белән генә инде йөрисез иде. Айтдыба. Һәм аның исеме Габделхай бит инде, үзебезнең як кешесе инде ул. Исеме Габделхай, аны Габделхай дип әйткәчтән, кайдыр баргач сорыйлар, ялт итеп сразу аптырап китәләр дә, бит миңа борылып карыйлар. Хәниянең ире түгелме? Юк, мин әйтәм, Хәниянең түгел, үземнеке дип әйтәм инде. Сразу Габделхай дигәч карыйлар, сорау белән карауларын күрәм дә, үземнең Габделхай әйтәм, борчылмагыз, Хәниянең ире түгел. Шулай итеп менә яшәп ятабыз. Матур гына яшәргә булсын сезгә. Ну, кырыс холыклы булса да, ул шулай ук сәнгатьне ярата, җырмыңны бик нык ярата инде. Ул чит җирдә хезмәт иткән, Татарстаннан бик читтә гомер яшь ягында ук китеп инде. Шуңа күрә инде ул бик сагынган безнең моңнарыбызны. Ул концертларга гел ияреп йөри, ул аларны карап туймый. Мин әйтәм, шул бер программаны ничек туймыйсың син? Сәхнәгә төшеп, сәхнәдән төшеп, залга төшеп карый ул аларны. Аны инде безнең артистлар үзем белән группада йөргән яшь егетләр, яшь кызлар абый дип, аңа шундый звание бирделәр, абый. Абый дип кенә торалар, аны шулай гына әйттереп, бөтенесе ярата, чөнки абый безнең чибендә ашырмый. Ул бөтен әйбергә күз кулак, бөтен әйберне карап барлап тора. Аңардан башка, хәтта мин хәзер бүгенге көндә концерт куеп йөрүемне күз алдына да китерә алмыйм. Баксаң бит әле, Замира, үзең беләсең, мин ничә еллар рульдә йөрдем, шушы яшемдә бит әле мин машинага рульгә утырып, анда шәһәрдә йөрүләрен әйтмим әле мин аның бит әле трассаларда ничә 100 километрлар йөридем бер көнне. Менә шундый бозлавыкларда, кар бураннарда, яңгырларда, караңгы төннәрдә утырып чыга китәдем. Бер якка 600-700 километр, икенче якка. Әле аның бит әле концерты бар шунда. Караңгы төннәрдә бер үзем кайтадырым рульгә утырып. Һәм инде менә гел юлга чыккач соңгы вакытларда маҗараларда була башлады. Шуннан инде мин әйтәм, менә хәзер утырып кына йөрим, утырып йөргәч бик рәхәт икән.
Кайбер вакытта шулай таң алдына 3 белән 4ләр тирәсендә, 5ләр, 6лар тирәсендә дә кайтып төшәсең. Август, сентябрь айларында төннәр бик караңгы, таң ата алмый. Инде әкрен генә кайтам, таң атып бетсә ярар, әле бит ишек алдына килеп машинаңа урын табырга кирәк. Әйберләрен күтәреп өйгә кергә кирәк. Үй бик зур, аны урап кергә кирәк. Куркыта, берәр эт очрар, берәр кеше очрар, берәр исерек очрар дип, өйгә керә алмыйча шулай йөрәгеңне учлап машиналарда утырган чакларга күп булды. Юлга чыккан сайын маҗаралар була. Берсендә шулай Әлмәттә концерт ясыйм дип шулай кыягазлар артынан дип чыгып киттем. Буран көне иде инде ул. Шул хәтле каты буран. Ирләр чыкмый юлга. Мин шул кичкенә генә машина ул вакытта Hyundai Getz. Әле ул хетчбек бит әле, артсыз, кыска, кыйрыксыз дигәндәй. Кичкенә генә җыйнак кына. Шул буранда бик каты давыл ул вакытта атна буена булды. Барам шул Новошишменский районга борылгачтан карыйм, һаман буран көчәйгәннән бер нәрсә күренми бит инде. Анда юл өстендәге авариялар. Шуларны күргәч миңа борылырга кирәк бит инде үземә. Юк, һаман борылмыйм, һаман барам бит инде. Шунда карыйм, уже бер нәрсә күренмәскә әйләнде. Мин әйтәм, тизрәк хотя бы Ленина дигән җиргә барып җитәргә кирәк дип уйладым да, газга бастым да. Шул кинә мин сиздем, что машина салулап китте. Минем бәхетемә инде каршыда машина булмаган. Каршыда машина булса, мин әлбәттә бәрелгән булыр идем. Мин уйладым, шулай рульгә ябыштым да, мен әйтәм, мин биттем инде, минем бүген үләм икән дип. Шулай уйладым да, шулайтып күзне йомдым да чытырдап, шулайтыр мин сизәм каядыр очканымны. Ул бик тирән чокыр булган, бик яр булган, әлбәттә кар булганга күрә ничек машина әйләнмәгән. Ходай менә үзе саклаган инде. Мин шулай бик матур гына очып, ракета кебек барып төшеп утырдым. Йомшак кына әйттереп. Йомшак кына әйттереп, машина белән дип, машина эчендә җылы дип, юка гына киенеп киткән, чыгып киткән идем, юка гына куртка өстә, юка гына аяк киеме. Хәзер машина ул вакытта көрәк тә булмаган, машина эчендә машинаны ачып чыга алмыйм, көрт эчендә утырам. Мин шунда 2 сәгать утырдым. Әле ярар телефон булган. Була бит шундый менә телефон тотмый торган җирләр. Шундый җир булса, шалтырата алмасам. 2 сәгать утырдым мин шунда инде, каядыр шунда күбиттә инде. Бер кем төшмәде яныма, бер кем якын килмәде. Бер кем, мәйтәм, шунда бер нәрсә булган булса, телефоным булмаса. Бер яшь балалы кеше утырса. Мин шунда аптырадым. Миңа инә әйтәдер, кызым, йөрмәсәнә кыш көне машинада, йөрмәсәнә, юл читенә төшәрсең, алучы да булмас диядер. Шулай итеп мин гаига, милицияга шалтыраттым да, алар үзләре гаины чакырып, алар мине эзләп тапканчы 2 сәгать вакыт узды. Шулай итеп алар ниндидер КамАЗ туктатып мине тартып чыгардылар. Да, үзләре көлешәләр иде. Безгә әле артистлар чырагын юк иде. Штрафовать иттеләр, аварийный ситуация создавать иткән өчен дип. 500 сумга. Шулай итеп булар әйтә инде, Бәшир апа, нәрсә эшләтәбез, машинаңны куясыңмы, эвакуатор чакыртыйкмы, дальше нәрсә эшләйбез? Эвакуатор чакыртыйк та, Әлмәткә килсен. Юк, мәйтәм, мин үзем утырып кайтып китәм. Шул кинә утырып мин әле Әлмәткә кайтып, төрле җирләргә кирип, концертларымны эшләп бетереп йөрдем. Аннан икенче көне тора алмадым, бер атна инде, салкын тиеп бик каты. Чөнки ишекне ачарга маташып, аннан бик каты җил кирде, буран кирде. Ул инде өреп утырды. Шулай итеп, аяклар бик каты туңып, мин бик озак ширләдем. Ул вакытта концертлар бик күбие, яңа ел аллары, чакырулар бик күбие. Шулай чыгам да, такси чакырам да, кәкрәйеп кенә кулларны менә шайтып билгә генә куям да, барам да, җырлыйм да. Шулай итеп, билне тотып, нашайтып кулны куя шулай итеп җырлап йөрдем. Аннан соң бит булды шундый хәлләр, машина ишегенә кыстырып, бармакны сындырдым берсендә. Бармакны сындырдым, монда гипс салдылар. Концертлар күп. Берничек тә отказаться итәсе килми бит инде, ташыйсы килми, чакырулар күп, ул елны җәй. Шул гипслы кулны руль өстенә куям да, юлга чыгып китәм бер үзем. Чыгам да кеше алдына шул гипс, буна әйттергән апакны юрган бит инде, ул күз алдына китәс. Кулны булай итеп куям да, микрофонны сул кул белән тотып, шайтырып җырлап йөрдем. Ничә айлар буена. Шул гипслардан кытылганчы. Җырлар дигәннән, сезнең җырларга карата мөнәсәбәтегез аеруча үзгә. Ниндидер үзләре җырлап тора торган, әллә нинди күңелнең нечкә кылларын тибрәтә торган җырлар бит алар. Алар махсус сезгә атап язылган кебек. Атап язылганнар да күп булды. Менә Зөфәр Хәйретдинов мин сәхнәгә чыккач, бүгенге көндә дә без аның белән бик нык дуслар, ул минем өчен махсус бик күп җырлар язды. Аның җырларының 70-80%-ын мин җырладым инде. Аннан соң менә бик күп кызлар, җегетләр чыга башлагач, ул аларга да яза башлады инде. Ул әзрәк. Аннан соң мин инде башка кешеләрнең җырларын да ала башладым бит инде. Чынлап та ялгызлар темасында минем нидә инде зур урын тота, ул бик күп ул. Бер-ике җырлар халаты белән аваздаш булганга микән? Аны бит күңелеңне салып җырламасаң, ул алай яңгырамыйдыр бит. Шулайдыр да күңел халәтедер дә, ни өчендер менә минем репертуарны алып карасаң, бер әмтекләп, һәрбер җыр белән мин менә үзем нәрсәдер әйтергә теләгәнмен инде. Һәр әйтәсе килгән сүзне
шул җыр белән әйтелгән. Инде аннарсан ул ялгызлар темасына бернике җыр җырлап күрсәткәч, аннар һаман китерәләр аны. Мин инде әйттеләр дә, ялгызлар турында гел җырлама, инде һаман шул энергетиканы үзеңә чакырасың бит дип. Нуктада куярмын дип җыендым. Ләкин менә булмый. Инде җырламам дигән Зөлфия Шакирова бирде. Менә бар Сыңар алка дигән җырын. Аны тыңлагач та инде мин үзем бик озак җырладым башта, җырлый алмадым. Менә шушы Ринат Валиевның җыры бар, Сагыну дигән. Салкын миңа дигән җыр. Салкын дигән җырлар, Ялгыз айым, тагын айым бар әләндә. Кыскасы бик күп җырлар, мин аларны бик озак җырлый алмыйча, үзем җырлыйм инде. Ул менә Ринат Валиевның җырын әле мин менә бүгенге көндә генә минуска теге ревьюм җырлый алам, чөнки җырлый алмадым. Шул җырларга җыенгач шикелле нитәдер, йылыйдырым. Атлас абый искә төшәме? Яисә күңел хәләте шундыймы? Күңел хәләте шуладыр инде, анда бит инде Атлас абый гына түгел, анда инде туган якта искә алына, анда әти-әниләрдә бит инде вафат, хәзер әти-әниләрдә. Ул менә минем шундый вакытта, авыр вакытта китереп бирде ул аны. Менә аның язучылар да шулай бит, сизгән кебек. Мәсәлән, менә Атлас постельдә яткан чагында миңа Ялгыз айымны китереп бирделәр. Шамил Гусманович Шарипов язган җыры бит инде. Белгән кебек шул җырны бирәләр. Тагын бер җыр бирделәр, шулай синсез нишләрмен дигән. Уже мин беләм диагнозын, нәрсә буласын беләм, и шул җырны җырладым мин шул вакытта. Әле анда елмаерга кушалар бит инде, шул җырның образы буенча елмаясың. Ана шул Сагыну булды, Салкын булды бит инде. Салкын инде Атластан соң инде ул менә күңел хәләте. Ничек мин нәрсә кичерәм шул вакытта шул җыр белән. Хәзерге күңел хәләтегез нинди җырлар сорый? Хәзерге вакытта да мин төрле җырларны җырлыйм бүгенге көндә. Чөнки минем хәзер кәе шундый, яшьнең шундый вакытыдыр инде, гел алышынып тора. Бер көнне бик шатлыклы җырлар җырлыйм. Бер көн салкын миңа, бер көн җылы миңа. Икенче көнне моңлы җырларга да күчә. Әмма инде күчәм. Әмма ләкин менә сольный концертлар белән булганда мине төрлесендә кертергә тырышам. Чөнки бөтен җырларымны тамашачы белә, бик күп җырларны. Кайсысындыр мин күздә тотып, тамашачы ныграк яраткан җырны күздә тотып репертуарга кертеп куям, чөнки ул җырны беләм, сораячакларым кая барсам да. Менә бүгенге көндә парламентарларны җырламыш калмый, аны обязательно сорыйлар. Әлбәттә. Гомрузаны обязательно сорыйлар. Шамил Гусманович менә күзләремә кереп барсам да, аны обязательно сорыйлар. Салкынны тоже күп кешеләр интернеттан карый бит, бөтен репертуарың, бөтен җырыңны белеп торалар. Әлбәттә шулай. Әгәр дә сезнең тылсымлы таягыз булып, нәрсәне дә булса үзгәртү мөмкинлеге булса, сез сәхнә тормышына яшьтән үк кирип китәр идегезме? Яисә бөтенләй сәхнә юлын сайламас идегезме? Бер дә әйтә алмыйм. Сайлар идем. Миңа калса. Шушы юлларны барыбер үтәр идегезме? Сумкалар тишелгәнче. Барыбер түзәр идем мин. Чөнки Аллаһ Тәгалә бит түзә алган хәтлегенә сынауларны, авырлыкларны бирә дигәннәр бит. Әгәр инде андый тылсымлы таягым булса, мин кайбер хаталарны эшләмәскә тырышкан булыр идем, сәламәтлекне кире кайтарырга тырышыр идем. Менә шул тылсымлы таяк булса, әмма ләкин тамашачыдан аерылмас идем. Бәширә апам, киләчәктә дә менә шулай тамашачыгыздан аерылмыйча, тамашачыларыгызны матур җырларыгыз белән сөендереп, әле бик күп еллар җырларга язсын сезгә. Габделхабый белән матур иттереп тормышның тәмен тоеп яшәргә булсын, оныкларыгызның уңышларын күреп. Чөнки халыкның күңеле бер вакытта да моңга сусаудан туктамаячак. Чөнки заманнар үзгәрсә дә, яшь буыннар алышынып торса да, яңа стильдә музыкалар барлыкка килсә дә, Европа артыннан куып барырга тырышсак та, без барыбер үз моңнарыбыздан ерак китә алмыйбыз. Ул безнең каныбызда, ул безнең геннарыбызда утыра. Шулай булгачтан, сезнең җырларыгызга, мондый матур, моңлы тавышларга, моңлы җырларга сусау бер вакытта да бетмәс дип уйлыйм. Шуңа күрә халык күңелендә сезнең урыныгыз ул алтын хәрефләр белән оелган җырларга язсын сезгә, Бәширә апа. Амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт, Замира, менә шу тапшыруга чакырганыгыз өчен. Мин чын мәгънәсендә Аллаһ Тәгаләгә менә рәхмәтлемен. Миңа биргән сәламәтлек өчен, миңа биргән түземлелек өчен, миңа биргән тавышлар өчен әти-әниемә рәхмәтлемен. Һәм рәхмәтлемен үземнең татар халкына, татар тамашачысына. Әйткәнемчә, бер җырдан, ике җырдан мине бит халкым күтәреп алды. Алар менә яратмаса, мин әллә бүгенге көндә концертлар куеп йөри алмас идем. Бүгенге көндә минем әле ничек дип әйтим, гөрләп бара бөтен эшләрем, Аллага шөкер. Планнар әле бик зурдан. Әле яңадан яңа репертуарлар, яңадан яңа җырлар.
зур концертларыбыз алда тора. Шуңа күрә татар тамашачына, үземнең тамашачыма бик зур рәхмәт. Исәнлек, саулык телим, гаиләләренә иминлек телим һәм зур уңышлар телим барсына да. Исән сау булып, һәр вакытта менә очрашырга насыйп булсын киләчәктә дә. Иншалла шулай булсын. Үзегезгә рәхмәт, вакыт табып килгәнегез өчен, серләрегез белән бүлешкәнегез өчен. Һәм дуслар, тамашачыларыбыз, сезгә дә зур рәхмәт кич буена безнең белән булганыгыз өчен. Тагын бер атнадан күрешербез. Исән сау яшәгез.